Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без, хөрмәтле милләттәшебез Аксенов Рамил Үмәр улына юллыйбыз. Бүген 16 сентябрь көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Лилия, кияве Радик, оногы Элиночка һәм Камилюшка, кече кызы Раилә котлап үзләренең җылы теләкләрен җиткерәләр. 1972 елның 16 сентябрендә Татар Сайман авылында яшәүче әбиебез Әҗәр, бабабыз Үмәрнең кызлары Әлфия, уллары Усманнан соң 3нче төпчек балалары булып Газизыбыз якты дөньяга аваз сала. Безнең яраткан әткәебез бала чактан ук әти-әнисенең уң кулы булып, йорт, хуҗалык эшләрендә ярдәм итә, аеруча техника белән мавыга, бик иртә машина йөртергә өйрәнә. Күп киртәләрне җиңеп чыгып, үз гомерендә ул санап бетергесез авыл хуҗалыгында эшләр башкаргандыр. Бүген дә ул тик тормый. Шәхси тормышына килгәндә ул җаваплы, кайгыртучан, үрнәк әти һәм бабакай. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөрестләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз, без сине чын күңелдән матур туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше. Ярата аны туганнар, күрше-күлән, бар кеше. Бабакаебыз безнеке бердән-бер, бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онытылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур узсын бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Хөрмәтле Рамил Умярович, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем диян. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агып суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истеннәр каеннар, сайрар кушлар каен саен, синдә йыла сайраклар. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма.
Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek oğarma, Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağlamazlarga. Gelir bəxet bik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazit enken bulak gitken, iň zor bulak şu bulur. Bəxetli bolup paylı körme, Salışlarga urarma. Tuğan könüň ýakdy